Көннәр, төннәр буе тыңласа да, шыпшык балбал телен ота алмый. Яхшылыкны бик тиз оныта кеше, начарлыкны гына оныта алмый. Дус ишләре минем бик күп дисең, сынап кара берәр аның көчен. Акча яки ярдәм сорап кара, дуслыгына бәя белер өчен. Бераз биеккәрәк менә калсаң, дус туганнар арта тагында. Бер туктаусыз сөйли башлыйлар сине яратуы хакында. Бүрәнә дип уйлый һәркем үзен, юкса һәрбер кеше тик йомышка. Ярдәм итәм дигән кешеләр дә яхшылыкны эшли тик бурычка. Син үзеңә читтән карап кара, нинди икәнлеген күренсен. Бер тиенсез, дәрәҗәсез калгач, чын бәяңне шундук белерсең. Чын бәхетне күрә белер өчен, бик бәхетсез булып карау кирәк. Бәхет, сәламәтлек дияр өчен, бик куркыныч чирләп карау кирәк. Акча бәхет түгел дияр идем, әгәр миллионнарым ташып торса. Башкалардан көнләшмәскә була, һәр хыялың чынга ашып торса. Кирәк диеп түгел, күрсәтим дип, әйбер җыеп кеше шашына. Авыр эшләр түгел, көнләшү һәм нәфсе җитә адәм башына. Өйдә шундый рәхәт булсын өчен, ни барысы якты йөз кирәк. Хәзер һәр кешенең бөтен нәрсәсе бар. Күңел тынычлыгы бик сирәк. Тимер таштан түгел, сөю наздан, җылы йомшак оя үрә бел. Иң бәхетле кеше җирдә син ул. Булган бәхетеңне күрә бел. Бик яратам дип изгәләнмә. Ашыкма күз яшен кыяр өчен. Сине яратканга карау кирәк. Мәхәббәттә бәхет тояр өчен. Яраталар дип тә бик мактанма. Синең арттан килә башка ярлар. Яз җитүгә башка чәчәк чыга. Кыш җитүгә ява яңа карлар. Бик байыдым диеп шапырынма. Кирип карыйк бергә мунчага. Синең пычракларны юар өчен кирәк бик күп сабын мунчала. Мин хәерче диеп мискенләнмә. Йөреп торган чакта аяк кулың. Әти нишләр диеп карап тора. Сине кабатлаучы кызың, улың. Яхшы әти мин дип бик мактанма. Әйбер алып биреп үз балаңа. Компьютердан тартып ала калсаң, акыл ирәт бераз син аңарга. Мин иргә баш диеп мәнсезләнмә. Бу горурлык түгел, монысы оят. Чит ярларга күз салмасын дисәң, син иреңне үзең назлап уят. Хатын начар диеп әйтмә, абзый. Син бит аны алган үзең сайлап. Я аерым, я яхшылап яшә. Баш булырга ирән үзең җайлап. Ялгыз калсаң әгәр бик кайгырма. Сөйгән ярың булса, булсын шатлык. Йылы-йылы парлап яшәгәнче, үзең генә булу 1000 кат артык. Кеше ни әйтер дип бик кайгырма. Ул сөйли дә китә, син каласың. Үз фикерең булмаганда гына кеше сүзен чынга ала аласың. Алда ни көтә дип бик кайгырма. Артык борчылма, ул кулай булыр. Кыштан соң яз килми калганы юк. Ходай ничек язса, шулай булыр. Кайгы килде диеп бик кайгырма, ул үтмәс күк кенә тыела. Кояш чыгар алдыннан да башта җиргә шаулап яңгыр кыела. Шатлык килде диеп бик шатланма, башың әйләнмәсен бәхеттән. Биек менгән чакта онытма син, төшәсеңне бер көн тәхеттән.